Әйе, керегез. Әминә ханым, гафу итегез мөмкинме? Әйе, Әминә, мөмкин. Мин исемлекләрне карап чыктым. Очрашуга киләсе кешеләр турында мәгълүматлар монда. Барлыгы 125 кеше. Икесе хәзергә төгәл әйтмәде, соңрак хәбәр итәчәкләр. Украинадагы бер фирма белән сөйләшергә кирәк булган икән. Әмир шулай дип язган. Мин Киевка шалтыраттым. Аннан бер әфәнде киләчәк. Хамматов Марат Мансур улы. Монда аның турында мәгълүматлар. Рәхмәт, Әминә. Сез бик тиз эшләгәнсез. Сезне эшкә алып, һич ялгышмаганмын. Рәхмәт. Мин хәзер очрашуның программасын тәрҗемә итәр идем. Ул әзер түгелме әле? Сез барсын да яхшы эшләгәнсез. Мин килешәм. Әминә ханым, тәрҗемә иткәч, сезгә күрсәтермен. Сез яшь хезмәткәребездән канәгатьме, Кәрим әфәнде? Яшермичә әйтәм, бик канәгать. Әминәләр барса да шундый була микән. Үзләре акыллы, тырыш, төгәл, җаваплы, үзләре чибәр. Сөйкемле.